Исәнмесез, эфирдән алыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Улаңны ул тире жон икән. Калабыз халкы хәтер бакчасын утыртты. Паркта уздыру, мусульманнарны ничектер бергәләштереп җыю. Әлбәттә, гадәттәгечә зурлап ураза гаете үтте. Татнефть правкомы әлмәтлеләрнең олысын кешесен спортка якынайтты. Әлмәтлеләр хәтер бакчасы халыкара акциясына кушылды һәм Миңлебай урманчылыгы территориясендә 4000-нан артык нарат утыртты. Чарада Олия Берамалова да булып кайтты. Второй лунку сперва на себя. Хоп, внутрь загнали. Вот так прижали. Хәтер бакчасы ул гаилә тарихын балаларга һәм оныкларына тапшырырга мөмкин булган урын. Бу акция гына түгел, ә гасырлар буенча ата-бабаларыбызның батырлыгын саклауга юнәлдерелгән яңа традициягә нигез салуда. Хәтер бакчасы акциясына һәр теләүче кушыла алды. Алар өчен хәтта автобуста оештырылган иде. Көн суык булуга карамастан, утырту урынына 100-дән артык кеше килде. Традицион экологик акцияда Әлмәт урманчылыгы хезмәткәрләре, волонтерлар, Татнефть компаниясе предприятиеләр, яшьләр һәм иҗтимагый оешма вәкилләре, укучылар һәм битараф булмаган кешеләр катнашты. Наша организация объединяет отцов и одно из... Безнең оешма әтиләрне берләштерә һәм нәкъ менә шул юнәлешләрнең берсе экологик тәрбия. Әтиләр ничек җир турында кайгыртырга, табигатьне ничек сакларга кирәклеген күрсәтә. Әтиләрнең монда килүе балаларга үрнәк итеп куябыз. Бүген дә без балалар белән бергә утыртачакбыз. Сегодня будем сажать вместе с детьми деревья. Илнур Ханнанов бирегә гаиләсе улы Азамат һәм кызы Азалия белән килгән. Ул инде мондый акциядә беренче тапкыр гына катнашмый. Һәрбер бала нинди булса экология өлкәсендә катнашса, аның һәр вакытта уңай күп кенә сыйныфлары арта инде. Бер вакытта да бер дә атмыйчак. Чөнки ул утырткан агачны улаңны ул тире жон икән. Һәм файда китерәчәк киләчәккә. Бу акциялар күбрәк булсын һәм дә күбрәк балалар катнашсын. Чөнки алар безне киләчәк. Чыннан да акцияга килгән күп кеше гаиләләре белән килгән. Алар барысы да балаларга экология турында сөйләргә һәм табигать турында ничек кайгыртырга кирәклеген шәхси үрнәк аша кирәк дип саный. Бөгелмә районының сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен Соколка мәктәп-интернат дәүләт бюджет гомуми белем бирү учреждениесендә тәрбияләнүчеләр Эко-яз акциясына кушылды. Санитар-экологик чаралар кысаларында алар авылдагы чишмәне төзекләндерделәр, территорияны чистарту мәсьәләсендә катнаштылар, макулатура җыйдылар. Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева дәвам итә. Интернат бинасына керү җире кагаз белән күмелгән. Әлеге макулатураны сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен булган. Соколка мәктәп-интернатында укучылар җыйган. Бу аларның 3 айлык хезмәте. Бөтен дөньядан җыелган кагазны хәзер тапшыралар. Мы примерно начали собирать в феврале, так, и собирали это за 2 месяца. Мы привозили из дома ненужные вещи, брали с библиотеки, которые уже все порванные, ну и так, переносили учителя. Төрле катыргы эшләнмәләр, китаплар, искергән дәфтәрләр, төрү материаллары барысында икенче чимал буларак кулланырга мөмкин. Макулатура җыю акциясендә интернатта тәрбияләнүчеләрнең барысы да катнашты. Бу 100-дән артык кеше. 6 апрельдән безнең экологик акция башланды. Эко-яз. Кирәкмәгән кыягазларны, китапларны 1 тоннага якын җыйдык. Баштан әти-әниләр белән сөйләшеп куйдык. Макулатура җыюның төп максаты балаларда үсемлек ресурсларына сакчылык тәрбияләү, кагаздан дөрес файдалануга өйрәтү. Хәзер алар яхшы беләләр. 100 килограмм макулатура бер агачны саклап кала ала. Макулатурадан кергән акчага мәктәп өчен кирәк-яраклары сатып алыначак. Балалар экологик хәлне саклауга зур өлеш кертте. Алар 1 тоннага якын кирәкмәгән кагаз җыйды. 2 май бөтен дөнья мөселманнары олуг бәйрәмнәренең бер Рамазан гаетен каршы алды. Бу көнне барлык мәдрәсә мәхәлләләрдә гает намазлары укылды. Көн дәвамында калабызда бәйрәм чаралары барды. Бәйрәмне безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Рәдифә Нугманова тулырак. Гаит намазының укылу вакыты барлык мәдрәсә мәхәлләләрдә иртәнге 6-га планлаштырылган булса да, бәйрәмгә халык бик иртә җыела башлады. Сагынып көтеп алып та бик тиз узып киткән Рамазан аенда дин кардәшләребез изге теләкләрен теләп дуа кылырга, Коръән сүрәләре укырга һәм вәгазь тыңларга ашыга. Хөрмәтле дин кардәшләрем, рөхсәт итегез, муфтибез исеменнән, Камил хәзрәт Сәмиуллин исеменнән тәбрик итәргә, ул үзенең тәбригендә исәнлек, саулык, ике дөнья бәхетенә ирешү, үзенең теләкләре белән, үзенең рәхмәтләре белән мөрәҗәгать кылды.
Үзәк мәчет капиталь өндерүдә булу сәбәпле бу юлы мөхтәсибәткә килергә гадәтләнгән дин кардәшләребез мәдрәсә бинасына җыелды. Аларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каимов сәламләде. Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмәгыйль Сунгатуллин вәгазь сөйләгәннән соң бергәләп гаит намазы укыдылар. Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге мәдәният һәм ял паркында шулай бергәләп Курбан һәм Ураза гаетләрен бәйрәм итү соңгы елларның күркәм матур күренеше. Быел да әлеге традициягә тугры калырга булдылар һәм шәһәр халкы һәм кунаклары өчен матур бәйрәм чаралары оештырдылар. Башлыча балалар һәм аларның әти-әниләре өчен оештырылган бәйрәм кояшлы матур көне белән каршы алды. Бирегә җыелганнар өчен бәйрәм тамашасы һәм төрле уеннар әзерләнгән иде. Бу әлбәттә шушы паркта уздыру мусульманнарны ничекләр бергәләштереп җыю, бергә аларны яшьләрне һәм улы яшьтәге булганнарны, байларны һәм фәкыйрьләрне бер урынга китереп җыю һәм аларны бер урында бәйрәм иттерү бу безнең исламыбызның бер күркәм бер юласы булып тора. Калабызның 12 мәчет мәхәлләсеннән кунаклар өчен бәйрәм табыннары да оештырылды. Әлмәтлеләр һәм шәһәребез кунаклары куймаклы чәй, пылау белән сыйландылар. Балаларга туңдырма һәм башка тәм-томнар өләштеләр. Даук бетәймә менә балалар килә, ашыгып шул паркларга киләләр. Паркларда бу бер тапкыр табигатькә тарту бит инде балаларны үзенчә матурлыкка тарату, яхшылыкка тарату. Бу бәйрәмгә елда чыгабыз. Мин Сукырлар оешмасының секретарь булып эшлим. Үзебезнең сукырларга ярдәм итәләр безнең мәчетләрдән. Шуңа күрә рәхмәтлебез аларга. Елда алар шушы паркка асфальт кафесына чакыралар. Әлбәттә инде мохтаҗ гаиләләрнең сабыйларына аттракционнарда атларга дип билетлар да тараттылар. Бәйрәм Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Изге Рамазан айы узып китте. Ул изге гамәлләр айы буларак истә калачак. Ураза бәйрәме алдыннан Бөгелмәнең үзәк мәчетендә яңарыш тернәкләндерү үзәгендә тәрбияләнүче мөмкинлекләре шикле балалар һәм аларның әниләре өчен ифтар мәҗлесе узды. Кунакларга кызыклы программа әзерләгәннәр. Чара имам Рамил хәзрәт Хөснетдиновның сәламләү сүзе белән башланып китте. Балалар һәм әниләр Рамазан айы Бөгелмә мөхтәсибәтенең эше турында бик күп файдалы мәгълүмат алды. Алар безнең белән беренче тапкыр түгел, без алар җыйган идек. Бүген безнең ифтарны уздыра бер имамыбыз. Һәм әлхәмдүлилләһ, аның алдыннан без мастер-класслар хатыннарыбыз аларга күрсәтеп, вагазлар сөйләп, аннары без алар белән бергәләшеп ифтар ашыйбыз иншалла. Әниләр вәгазь тыңлаган арада балалар сабын ясау буенча мастер-класста катнашты. Аларның һәркайсы үз кулы белән хуш исле, файдалы кофе сабыны әзерләде. Мы решили провести мастер-класс для детишек, особенно деток. Их у нас более 30 детишек собралось. Приготовили также подарочки. Үзләре ясаган сабынны балаларга күчтәнәч итеп тапшырдылар. Моннан тыш аларга канцелярия товарлары һәм азык-төлек җыелмалары да бүләк ителде. Чара кичке хәйрия ашы ифтар белән тәмамланды. 1 май елларында җиңел атлетика буенча узучы ярышлар традицион чара. Әлмәттәге беренче җиңел атлетика эстафетасы да майская дип аталган һәм 1959 елның язында узган. Ярты гасырдан артык тарихы булган эстафетаның быелгысын без дә күреп кайттык. Ярышлар гадәттәгечә калабызның урамнары буенча узды. Дистанцияның гомуми узынлыгы 2,5 километр булды. Стартка 568 кешедән торган 71 команда чыкты һәм спортчылар 8 этап йөгерде. Эмоции зашкаливают, как всегда. Первомайская эстафета всегда на высоте. Первый ли год участвуете? Нет. Очень много уже участвую лет. Совет чорыннан 1 май эстафетасында җиңү зур уңыш булып саналган. Башта стартлар Знамя труда газетасы призларына үтә. Ярышта мәктәп укучылары, студентлар, предприятие һәм оешмалар катнаша. Җиңүчеләргә бирелгән күчмә кубокны ел дәвамында горурлык белән саклаганнар. Вакыт узу белән оештыруга актив рәвештә профсоюзлар кушыла. Нәтиҗәдә ел сайын 1 май эстафетасы Татнефть компаниясенең профсоюзлар комитеты ярдәме белән үткәрелә. 1 май җиңел атлетика эстафетасы калабызда 62-нче тапкыр уза. Биредә мәктәп укучылары, студентлар һәм калабызның төрле оешмалары хезмәткәрләре дә йөгерә. Эстафета Татнефть компаниясенең профсоюзлар комитеты ярдәме белән уза. Мәктәп укучылары башлап җибәргән эстафетаны махсус урта һәм югары уку йортлары студентлары электреп алды. Алардан соң оешма предприятие коллективлары дәвам итте. Дистанция тяжелая, но бежать можно. Сложно будет тем, кто не подготовлен. А вообще, первый ли год участвуете? Нет, я профессиональный спортсмен. Мы участвуем второй год, второе место. Но мы плюс-минус уже готовимся, как бы. Но так никто из нас не профессиональный спортсмен. Все любители. Любим здоровый образ жизни.
Вот пришли на такое мероприятие классное. Было вообще великолепно. Просто. Хотел до Татнефти добежать, не разрешили. Думали победить, но участие это тоже хорошо. В следующий раз придем и выиграем обязательно. Җиңүчеләр һәм призерлар Татнефть правкомы кубоклары һәм медальләре белән бүләкләнде. Шулай ГТО значоклары да тапшырылды. Ел сайын 30 апрельдә Россиянең янгын сагы көне билгеләп үтелә. 4 май халыкара янгын сөндерүчеләр көне. Калабызның 15-нче янгын сөндерү коткару частендә һөнәри бәйрәмгә багышланган концертта без дә булып кайттык. Кызганычка каршы янгыннан кайтмаучылар да бар. Хезмәт бурычын үтәгәндә һәлак булучыларны минутлык тынлык һәм кәнәфер салып искә алалар. Шара ел сайын бурычларын үтәгәндә һәлак булучыларны искә алудан башлана, шуннан соң гына тантана дәвам итә. 15-нче янгын сөндерү части Татарстанның көньяк-көнчыгышында нефть объектларын янгыннан саклау белән шөгыльләнә. Аңа 14 бүлек керә. Бәйрәм чарасына Татнефть һәм Транснефть җәмгыятьләре вәкилләре дә килгән иде. Алар янгын сөндерүчеләргә үз бүләкләрен һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Бүләк алучыларның берсе Ознакайлы Марат Кәримов. Ул 2001 елны 24-нче янгын сөндерү частина кеше инспектор булып эшкә урнаша. Эшли торгач инспектор, өлкән инспектор, ә инде 2019 елдан отрядның начальнигы итеп куялар. Хәзер инде менә 21 ел эшлим пожарный охранада, эшемне бик яратам. Горурланам үземнең эшем белән, үземнең личный составым белән бик горурланам, чөнки безнең эш кеше гомерен коткару белән бәйле. Шуңа күрә инде бүгенге көндә Аллага шөкер исән-сау эшлибез. Бәйрәм концертында гамәлдәге хезмәткәрләр дә, ветераннар да бар иде. Шуларның берсе 50 ел хезмәт куеп 2017 елдан лаеклы ялда булучы Алсу Гафурова. Мин үземнең элеккеге хезмәттәшләремне шушы икенче янгын сөндерү отрядында эшләгән хезмәткәрләрне шушы һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйм. Аларга чын күңелдән саулык, сәламәтлек, йортларында иминлек, балалар бәхете күреп, бәхетле әби бабай булып, бәхетле әти-әни булып яшәргә язсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.